сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары, эфирда мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Бүген без, хөрмәтле дусларым, сезнең яраткан, безнең сөйгән һәм хөрмәт иткән тере легендабыз Татарстан һәм Башкортстан республикаларының халык артисты Айдар Галимовның концертына ашкынып эшләргә килдек без, дусларым. Шуңа күрә җылы матур әңгәмәләр, эксклюзив кадрлар һәрвакыттагыча сер итеп кенә дә сезнең өчен. Кәефләрегез яхшы булсын, ял сәгатьләрегез хәерле булсын. Якынрак дәшәм сезне экраннар каршысына. Без башладык. Айдар Галимовның быелгы программасы «Дөнья тизлегендә» дип атала. Һәм инде без, хөрмәтле дусларым, тамашачылар, сез күнеккән бит инде һәрбер артистның сәхнәсендә утлы экраннар, зур экраннар эшләвенә бит. Бүген барда башкача булачак. Чөнки яңа режиссер белән эшләгән программа. Утлар гына булачак сәхнәдә һәм инде Айдар Галимовның шәп, көчле командасы, музыкантлары, биючеләре, җырчылары һәм кызы Айгизә. Әйтергә кирәк, дуслар, тамашачының фикере, килгән халыкның бу концертка булган мөнәсәбәте яхшыдыр дип, чөнки без бүген эшләгән концертта ул инде өстәмә концерт, март аенда өстәмә концертта эшлибез без бүген. Һәм алай гына да түгел, кичә бүген булган концертларга билет инде күптәннән биткән һәм инде киләсе өстәмә концертны 16 майга ачтылар. Шуңа күрә күрми калган тамашачылар, килегез, күрегез. Бик тә үзенчәлекле, кызыклы һәм иң мөһиме үзебезнең яраткан Айдар Галимовның программасын күрми калмагыз, дусларым. Рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда сезнең яраткан тере легендабыз Айдар Галимов үзе. Беренчедән хәерле кичләр сезгә, Айдар абый. Хәерле булсын, Роза, хәерле булсын. Бүген кичнең хәерле булуны кирәк барыбыз өчен дә. Өстәлеп тора өстәмә концертлары, Айдар абый. Сез моны үзегез көткәнегезме? Шушы яңа программага сезгә шундый тулы заллар һәм өстәмә концертлар алып килдер дип. Дөнья тизлеге дип атала бүгенге программаның исеме дә бит. Исеме дә аның алып китергәндер инде безнең шул тизлеккә. Барыбыз да, шундый заманда яшибез. Каягыт әкренәясе килә, каягыт очрашасы килә, аралашасы килә. Ничектер һәрбер мизгел, һәрбер моментны, һәрбер әйтәм белеп каласы килә. Шуңа да кем көткән була юк. Без инде эшләдек. Эшнең нәтиҗәсе аны бит беркем дә алдан ук белми. Шулай да шатлыклы әлбәттә безнең хезмәтебезне ничектер күреп алып, ничектер халык кабул итте һәм зур мазалларда күп кенә концертлар белән очрашабыз, Аллага шөкер. Экранда юк быелай бит, һәм сезнең образларыгызда бик заманча. Менә мин дә тырыштым үземчә заманча киенергә. Башта костюмнар, күлмәкләр кием дигән, туктам әйтәм, Айдар абый безнең яшь стильный. Мин дә шулай тырышыйм әле дип, шуңа күрә менә ник экран юк? Бөтен бу шулай ук сезнең тамашаны яратып калган тамашачыларның соравы барыбер дә бар шундый. Менә ник экран юк дигән соравыгызда да сез инде аны, димәк, сез моңа игътибар иткәнсез. Бу бик зур нәрсә. Моны беренче рәттә тамашачылар да игътибар итте. Экран белән без бик еллар эшләдек. Без аны иң беренче башлаучыларның берсе идек экранны. Ул да кирәк булды, аның да үз вакыты булды. Һәр нәрсәнең үз вакыты була. Барыбер дә ул инде әйтми, менә булсын экран, кемдер эшли икән матур итеп экраннар белән тулыландыра икән, мәгънәле шундый программа эшли икән, аны дәвам итәргә кирәк миңа калса. Бит ул экранны алып ташлау белән генә түгел, аны нәрсә беләндер тулыландырырга кирәк, аңа ничектер алыштырырга кирәк, ул җиңел түгел. Экранда җиңелрәк, экранда син нәрсәләр күрсәтә аласың, инде материаллар җитәрлек менә моннан. Нәрсә эшләргә экрансыз. Менә монда инде режиссерның зур хезмәте, аның идеясе, һәм без аны ничектер тормышка ашыралдык шикелле дип уйлыйм. Экранны алыштырып, аны яңа ниндидер нәрсә беләндер, ниндидер мәгънә, ниндидер образлар, ниндидер усуллар кертергә тырыштык. Менә Артур Хәйруллинга мин рәхмәт әйтәм. Ул мине ышандырды, мин аңа ышандым һәм шушы ышанычның нәтиҗәсе менә бүгенге концертлар, бүгенге алкышлар дип әйтәм.
Сезнең иҗатыгызны үземдә мин хәзер яшь чактан, бала чактан күзәтүче тамашачы буларак әйбәт Айдар абый күзәтеп киләм. Сезнең бит чынлап та һәрбер программагыз ул нык күп көч салынган җиренә җиткән, шундый театрализованный программа дип әйтергә әйме. Сез элек-электән аерылып тордыгыз шундый зур көч салган программаларыгыз белән. Сез бик таләпчәнсез үзегезгә, әйме, бик таләпчәнсез сез командагызга. Сезнең таләпләр буенча бүгенге тамашачы нинди булырга тиеш ул? Тамашачыга таләп куеп булмый инде. Тамашачы нинди бар, шунда инде ул. Тамашачының ничектер үз артыңнан каягыт үндәп карыйсың, әйдәп карыйсың. Аны бик ул хәтле тәрбияләп тә бетеп булмый, кирәкми дә ул каягыт. Шулай да әкрен генә, бәлки җырлар белән, сүзләр белән үз фикереңне шулай җиткерергә кирәк. Таләп куеп, сез шундый булыгыз, мондай булыгыз дип халыкка әйтеп булмый. Ул сиңа таләп куячак. Аның таләпләрен үтәргә кирәк. Әгәр дә аны үтәсәң, бәлки тамашачы да үзе дә берникадәр үзгәрер миңа калса. Бу әйтми теге тамашачының нинди барырга кирәк дип теге аның ул сине яртып нитеп апарырга тиеш, ничектер. Ул синең өстәрәк, ул сиңа диктовать итәргә тиеш дигән әйбер түгел. Монда инде концерт бит үзенә күрә бер юкка гына ул бит очрашу дип аталмый. Концерт үзенә күрә ул бер мизгел, бер шундый вакыт. Күрешеп, сөйләшеп, аралашып, үзенә ниндер фәһем алып, тамашачыга нәрсә җиткереп, ана шундый вакыт, шуны әрәм итеп калдырып, әрәм итмәскә. Шуны ничек тә ана шул әйтәсе сүзләрне, әйтәсе фикерне, әйтәсе образларны җиткереп калырга тырышырга кирәк инде. Син нинди тамашачыда шундый дигән дә бар инде ул бит еллар буена минем белән килгән тамашачы. Шуңа күрә минем үз тамашачым бар. Шуңа күрә мин уйлыйм, нинди булырга тиеш. Менә ул нинди, мин шундыйрак, мин нинди ул шундыйрак булырга тиеш. Ихлас, рәхәт һәм ачык күңелле булырга тиеш. Әйе, Алла белсә. Айдар Галимов безнең яраткан җырчыбыз. Мин инде бәлки шагымнан башлап аны тыңлайм. Кызларымны да шундый шул җырлар белән үстергәнмендер инде. Шуңарга әле менә актуаль җыры безнең өчен әти кызы, менә иптәшем дә шул җырны бик яратып, кызларымны Айдар Галимовның җырлары белән үстерәбез. Юк, Айдар абый беләсезме нигә? Чөнки без сезгә ике тапкыр тапшыру эшләдек, әймен, һәмдә юбилей программаларында. Анда да гүл артистларның сезгә булган фикере, сезгә булган мөнәсәбәте, тамашачыларның минем сезнең белән утырып рәхәтләнеп сөйләшәсе килгән, андый сорауларны да әлбәттә тамашачылар ярата, аларга да шундый әйберләр. Әйе, ул теге Инде иркенне рәхәтләнеп утырасы килә дә бит. Ана тамашачы киде, ана кулчабалар хәзер. Менә әзгенә соңга калган хәзер. Ана кулчабалар, күрәсезме? Алкышлар белән көтәләр. Турында сөйләшеп торасым килми инде. Бик кадерле, бик якын тема түгел бу минем өчен. Дуслар арасында да бит инде менә Булгалады, хыянат дигән әйбер хыян сүздә. Сезнең белән дә булдымы ни? Ипле, мәрхәмәтле һәрвакыт, интеллигент. Анда бит тормыш бит ул, язмыш бит ул. Беркемне дә гаепләп тә булмый. Һәркем бу тормышта гадел үзенчә, һәркемнең үз ана мен монда гатабыз. Һәр кешенең үз дөрестлеге, үз язмышы дип кабатланам инде. Шуңа күрә кабатлап әйтәм, минем белән дә төрле хәлләр булды. Мин һаман да ул хыянат иткән кайбер кешеләремне дә гафу итәргә тырышам. Ачы тутмыйсыз? Юк. Алар бәлки миңа ачы тоталар, кемнәрдер, ансы инде аларның проблемасы. Шуңа күрә все нормально. Әле инде без сезне буларның барсында онытып, рәхәтләнеп, җиңеллек белән сәхнәгә озатабыз. Нурлы яхшы энергетика белән тамашачылар. Столько эмоций вызывает очень. И вроде в возрасте человек и так двигается, и такой позитив, такая энергетика, прям до мурашек. Hörmətli dostlar, sertifikat topşırığı özünün işin devam etti. Ayдар Галимовның бик күптәнге тугры тамашачысы Дилә үзе бүген безнең белән Дилә үзеңнең фикерләрең белән, үзеңнең хис-тойгыларың белән бүгенге концертта кичергән һәм инде әлбәттә мин беләм син тугры тамашачыларның берсе дип әйтеп киттем, әйме. Нинди хатирәләрең белән уртаклаша аласың Айдар Галимовның иҗатына? Мин
болашақтан Айдар Ганиулының фанаты деп әйтегенде. Менә бүген шундай хатирәләр яңарды күңелдә. Беренче үземнең эшләп алган акчамны дип әйтикме, татар теленнән олимпиадада катнашып, районда беренче урын алган өчен мәктәптә миңа 25 сум акча бүләк иттеләр. Һәм мин Уфага татар теленнән олимпиадага килдем. Һәм Айдар Галимовның концертлары белән туры килде бу. Март айы иде безнең каникул. Һәм шу 25 сумыма мин филармонияга билет алып, 25-нче кырыйдагы урындыкка утырып, һәм шушы концертның программасының исеме Кызыл розалар булгандыр, күрәсең, 30 дип язылган. Айдар Ганиевка 30 яшь тулган. Сәхнәдә бәләкәй генә менә мәйданчык, сәхнә һәм анда 30 дип язылган. Һәм Аллага шөкер, аннан соң Айдар Галимовның бик кенә күп концертларына хәтта чакыру белән килү бәхете насыйп булды, чөнки журналист буларак алар безнең гәзит белән яхшы элемтәдә иделәр, хезмәттәшлек иттек бик күп еллар. Һәм дөресен генә әйткәндә, Айдар Гани улының бер генә тамашасында калдырганы булмагандыр. Концертларда сез аралашабыз, шашабыз дисәйме, шунда сез элемтәне тояс тамашачы белән. Алай да әле мин журналист буларак интернет челтәрләрендә айкадым, әйме Айдар абый, Айдар Гани улы дип әйтәс килә сезгә теге Айдар абый дигәндән кайчакта кыйнсынам. Никтер сезнең белән тапшырулар бик әз. Сез мин аны үземдә исәплим, интервьюлар бирергә сез бик ашкынып бармыйсыз. Бу йомылумы, бу ябылумы, бу бик күп үзеңне күрсәтергә теләмәүме? Әйтер сүзең булмау дип әйтеп булмый сезнең очрактаймы? Ник шулай Айдар абый? Bilmiyorum, birinci әйтмәсем, алар бик әз дип. Мин 35 ел эчендә күпме интервьюлар бирдем, күпме газетларга, телевидение. Мин беләм. Озак елларда дип әйтәсем килә. Минем турда нидер документаль фильмнар, кинолар юк. Алар бер заман бәлки булар, бәлки булмас. Ансы инде миннән дә тормый. Ну, кызык булса мин җавап бирәм. Кая вакыт кызык түгел, кая вакыт бер үк сораулар кабатлана. Кая вакыт ул сораулардан, ул җаваплардан индидер мәгънә булмаска мөмкин. Шуңа күрә не инде ул кешенең вакытын әрәм итеп торган. Шуңа күрә мин кызыклы сорауларга булса, кызыклы тәкъдим булса, кызыклы журналистлар булса, кызыклы изданиялар, телевидение каналлары булса, шул вакытта ничектер барып сайлабрак җавап бирәмдер ахрысы. Бу йомылу түгел, бу әйтә сүз булмау түгел, киресенчә әйткән сүзнең кадере булырга тиеш. Ул аның чамасы булырга тиеш дип уйлыйм. Шуңа күрә менә шулайдыр. Инде дуслар, сез сертификат тапшыруыннан айрылмагыз. Иң эксклюзив кадрлар һәм концертның иң татлы мизгелләре сезнең өчен. Хөрмәтле дуслар, сертификат тапшыру Айдар Галимов концертына репортажны дәвам итә. Мин инде шундый кызып сезгә сөйси килә, чөнки минем янашымда карагыз әле. Тайфун Курултаевич үзе килгән. Хәерле кич. Лидер партия халыкта Бишасов Тайфун Курултаевич. Хәзер хәлдәрегез ничек хәзер? Сезгә хәмдә шөкер, сезнең теге үзегездән калмый дипломат дип атала. Обязательно. Здесь будущее Башкортостана, я всем говорю. Потому что мы работаем во благо народа, халыгы өчен ярдәм итәбез, кыен хәлдәрдә. Һәм обязательно, конечно, бестолковый чиновникларны әрләп китәбез. Потому что кайһы берәүләре вообще эшләмәй. Это что такое? Вот, мин каждый раз говорю, это что такое? Работать надо для народа. Наверняка вот артисты же работают для народа. Почти всегда каждый месяц по 4, по 5 полный зал концерты делают. Вот, уйдан ялләмәй весь халыкка бирәләр. Вот чиновники также должны делать. Ярый, аңладым мин сезне, рәхмәт фикерләрегез өчен. Сез берәр бүләк алып килдегезме соң Айдар абыйга бүген, Айдар Гани улына? Есть у меня здесь буляк Айдар Ганиевичка, потому что это уважаемый человек, это любимец башкирской, татарской публики, даже всей России, можно сказать. Человек, который еще в 85 году впервые на зарубежные гастрольные туры выехал, и бүтәһендә аптыратып үзенең тавышымы, үзенең йырлау манерасымен, артистизмын менән нөткән бит яулаган һөюде тамашалардан. Поэтому буляк обязательно бар. Адактан күрергә нимә анда. Аның кебек кыланып берәр куплет аның җырын җырлый алмыйсызмы? Аны бит инде хәзер күрсәтмәгән кеше юк. Навайтыр Батур җырлаган. Мин не такой, мин не артистичный. Мин Берәр җырын беләсез? Ошайта беләм, вот. Вот. Кайсы җырын сез менә беләсез? Берәр куплетын, берәр припевын Айдар Галимов репертуарыннан. Ну, кызыл розалар. Кызыл розалар бу
җырны әлбәттә инде белмәгән, җырламаган татар, башкорт халкы арасында тамашачы юктыр, дусларым. Әйе, кызыл розаларны бүген бүләк итә бер кочак үзенең җырлары белән, моңнары белән Айдар Галимов. Не, бүгін шул хәтлек матур концерт җыелды, туп-тулы зал, шул хәтлек. Бездә бит Уфада 3 ел булмады концерт. Юбилей концерты булды 55 яшы, и бүтән булмады. Шул хәтлек нык итеп көткәнем шул концертны. Ул бит минем балачагым, вакытларым бит. Без бит аның җырлар белән бергә үстек бит. Шул хәтлек вот күңелле нык итеп ис китәрлек. Нык итеп ошый. Вот вообще нык молодец. И менә әйтәсем килә бит. Ул менә единственный такой, который үз җирендә калды. Казанга китмәде. Безнең белән калды. Ул шул хәтлек үзенең тамашачысын ярата. Вот низкий поклон анарга. Вообще. Айдар Галимов ул минем вообще мөхәббәтем. Что там, Беләкәй генә, конечно, ну не то что розалар, букетта түгел, получился какой-то кызыл розалар түгел, кызы розалар. Но, нинди булганда, бергә, Халык знает, дорогой друзья. Халык знает, очень Сезнең хиҗрларыгыз, минем җаным яртысы, кызыл розалар һәм бик күпләр, алар инде безнең йөрәк түрләренә мәңге кирип калдылар, яшиләр. Менә үзегез өчен сезнең җырыгыз, хиҗрыгыз әлегесе көндә нинди ул? Булачакмы ул? Көтәсезме үзегезнең яңадан хиҗрларыгызны? Һәркем көтә, теге футболист үзенең иң яхшы голын көткән кебек, хоккеист үзенең иң яхшы шайбасын кертергә ашкынган кебек, һәрбер җырчы миңа калса иң матур җыры әле алда дип көтәдер дип уйлыйм мин. Бер арттыру булмас. Әлбәттә миндә дә андый уйлар бар. Әлбәттә миндә дә андый ниятләр бар. Ул хитлар көндә тумый, ул хитлар елда тумый, ул хитлар алар 1-2 генә дә булырга мөмкин. Бар шундый җырчылар гомер буе берничә җыр белән генә калганнарын беркем дә белми, беләләрне шушы җырны, икенче җырны, хәтта өченчесен дә белмәскә мөмкиндер. Это нормально, бу нормальный күренеш. Ул миңа калса хитлар каяндыр өстендә төшәргә тиеш. Шуңа әлбәттә мин ниндер җырым алда көтеп торыр дип уйлыйм. Үткәннәр арасыннан сез дөрес әйттегез, шул ук моңнар кайтсын, кызыл розалар, син минем җаным яртысы. Тыңлап туя алмасы җырлар. Алар инде, алар бит андый ул халыкның күңеленә кереп калган. Һәм ул әйләнә теге пластинка кебек. Яңалар арасында уйлыйсың, монысы хит, тегесе хит дип уйлыйсың. Ул ансы инде синнән тормый, тамашачыдан, тыңлаучыдан тора. Ничек кабул итүеннән әйе. Сезнең бүгенге образларыгыз Айдар абый, аңа да игътибар бирми мөмкин түгел. Яңа стилистлар белән эшли башладыгыз, шулай бит? Әйе, мин Аларның яңа алымнарын, аларның яңа идеяларын сез ничек кабул итәсез Айдар абый? Җиңелме сезгә бирелә бу? Дөресен әйткәндә разы соравыңнан күренеп тора, алар тәкъдим итү белән әйе дип кенә дә булмый. Ничектер кабул итер өчен күңел кирәк. Ничектер син барыбер үзеңнең менталитет, үзеңнең ниндер тарих дигәндәй. Мин инде һәрвакыт экспериментларга булай барырга тырыштым. Но бит экспериментның да төрлесе була. Тотып кына бүген нәрсә киеп чыгарга була. Шуңа без уртак тел таптык дип уйлыйм. Шулай образлар буенча эшлибез, бик күңелле эшлибез, изләнәбез, табабыз, яңгышабыз, бик уңышлы неләр бар. Ну, уңышлы вариантлар бар дип әйтик инде. Шулай, программаны бит инде булай гына бөтен нәрсәне үзгәртеп, костюмнарны үзгәртеп чакылдырып булмый. Шуңа ул костюмнардан хәтта башланадыр да әле хәтта. Сезнең составта үзгәргән, Айдар Гани улаймы? Яшьләр күпме өстәлгән? Состав Аллага шөкер ул теге ниндидер стержень һәрвакыт булды. Яңалар килде, теге Гөлназ Сафарова нидә әйтмешләй, яңа команда, яңа программа дип әйтте бит. Миңа ошады ул, яңа программа, яңа команда. Һәм шул ук Айдар Галимов дигән була. Миндә яңа буласы килә инде әлбәттә. Ну, состав костяк калды, яңалар табылды. Язмыш үзе чыраштыра. Шунысы күңелле, элекеге команда, элеке дип әйтмим. Команда ул зур команда. Ул теге менә бу программада бер команда. Аңа тиклем ничә командалар үткән. Алар барсы да элемтәдә без һәрвакыт яхшы мөнәсәбәттә. Һәрбер концертларыма минем шул коллегаларым килделәр. Бүген дә менә әле кызларым килде, Гөлнара Хасанов килде. Ничә кызларым турында сүз бара. Шуңа ул да команда. Команда дәвам итә, команда арта. Команда искерми, команда яңара. Sine,
сәхнәдә шундый матур, сихри күренеш, дусларым. Айдар Галимов үзенең кеше кызы Айгизә белән матур дуэт башкаралар. Әти кызы дигән җыр миңа калса, бу барлык әтиләргә, барлык кызларга уйланырга урын таба торган җыр һәм инде бик эчтәлекле, бик матур дуэт. Афәрин сезгә Айгизә һәм Айдар абый Галимов. Айдар Галимов өзінің бархатный голосы белән минем йөрәгемне просто яулап алды. Иң яраткан җырчы. Һаман яшь булып кала. 23 февральдә, оказывается, туган көне булган икән. Яшь егетләр кебек биеп йөри. Горурланам. Сокланабыз, горурланабыз. Айдар абый, без сезне яратабыз. Без сезне яратабыз. Айдар Гани улы, менә иҗаттан башка сезнең тагы менә шулай бөтен дөньягызны онытып рәхәтләнеп шөгыльләнә торган эшләрегез бармы шундый тормышыгызда тагын шундый хоббиларыгыз, мәсәлән? Мәсәлән, кар көрү, мин кар көрү яратам. Мин аны Аллаһка ташта күрим, мин аны үземнең йортта да күрим. Иң яраткан эшләрнең берсе чынлыкта. Бу шаяру түгел, бу ни. Шуннан инде соңгы вакытта мин газон чабырга яратам. Әллә теге печән чабудан калган микән инде ул? Әллә теге комбайнда эшләгән калды микән ул? Менә комбайнда эшләгәндә яратадыр идем, теге узаннар торып кала бит комбайн артыннан. Әле инде теге газон каскал картыннан шулай ук изләр торып кала да, шуңа шатланып нитеп куям инде. Балачакка кайткан кебек. Арынып кайтам, кинә кабат, әй башкалар. Концертларыгыз өчен зур рәхмәт. Сез бер дә үзгәрмисез. Бәләкәй чакта авылда килгәнегез, концертка барган идек, әни белән, әти белән, менә бүген иптәш кызым белән ахирәтем белән килдек. Зур рәхмәт. Хуш концерт. Рәхмәт сезгә зур итеп. Дальнейших удач и творческих успехов. Хөрмәтле тамашачылар, бер җыр тамамлануга, икенче җыр башлануга инде сәхнә артында мәш килеп, икенче декорацияларны, баннерларны чыгарырга монда инде төркем эшли, сәхнә арты бик кызу дуслар. Сезгә инде бу мөхитне минем сер итеп тапшыру аркылы һәрвакыт тырышып төшерүне сиздер инде. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен, дуслар. Сер итеп кенә тапшыру Айдар Галимов концертына репортажны дәвам итә. Сезнең каршыгызда аның төркеменең яшь солисты Айназ. Сәлам, Айназ. Исәнмесез? Хәлләр? Яхшы, әлбәттә. Чәчәкләрне Айназ миңа әзерләдеңме? Моны миңа бүләк иттеләр. Мин шок каттым. Бүләк иткәне бүләк итәргә ярамый, ул чәчәкләр синдә калсын. Син шок каттың. Димәк, син инде шулай ук хәзер бит инде әйтергә кирәк, өстәмә концертлар бара, сине тамашачылар танып, инде иҗатыңны яратып, чәчәкләр тотып килгәннәр. Менә нәкъ шулай. Бу чәчәкләрен бергән кыз, ул Илүзә исемле кыз, ул концертта уже булды. 2 кеше уже бу концертта булды. Шулар монда килгән. Димәк, аларга ошаган. Димәк, алар миңа менә чәчкә бүләк килгән. Айназ, ничек син Айдар Галимов төркеменә килеп ләктең? Ничек эшкә урнаштың? Безгә шул кызыклы. Випарт директоры Павел Александрович, ул социаль сетьләрдә язды да инде танцор кирәк дип. Мин моңа яздым, әйтәм, вокалист кирәк түгелме соң дип. Мені алдылар инде барышында эшләргә, уйнарга да, җырларга да, инструментларда да уйнарга, шуңа күрә. Биергә генә булмады инде. Ничек эшләве? Җиңел биреләме? Менә иң ошаган әйбере шул. Атмосфера, Аллага шөкер, безнең группада бик яхшы. Айдар абый белән дә бик яхшы кабул итте, бик җылы кабул итте. Мин аның әнисенең туган авылыннан булып чыктым. Шуңа күрә дә якын итеп күрә, булай егетләр кызлар арасында бик тату сөйләшәбез. Шунысы миңа бик кадерле һәм бик кирәк иде.
берәр нәрсә коллекциялары җыймыйсызмы сез кемдер бит менә хәзер безнең артистларыбыз кемдер курчак җыя сездә андый теләкләр юкмы? Миңа әллә инде коллекциялар үтәләр, ул нәрсә генә юк инде минем. Мин моны музейга барып җитәрмен бит һаман. Анда бик кызыклы экспонатлар бар дип уйлыйм. Ну коллекция минем татар җырының статуэткалары инде, алар 25 хәзер. Безнең рекордсмены татар җырының Айдар абый. Айдар абый, менә үзегез җырлар язырга утырганыгыз булмадымы? Шигырь сүзләре килмиме күңелегезгә? Ничә ел иҗатта кайныйсыз бит инде? Мин инде балачактан шигырьләр яздым. Мин балачактан Ялкын журналына битендә нитәдерим. Шигырьләр җибәрәдерим. Аның беренчесе басылып та чыкты. Беләләр Ялкын журналында, нидә Казанда. Шуннан инде в каждом рисунке есть солнце дигән тапшыруга без җибәрәдерик рәсемнәрне ясап. Мин күргәнем әле бер тапкыр хәтта зәңгәр экраннарда үземнең бер неемне, рәсемемне шулай күрсәтәләр янда нитеп инде. Җырларга килгәндә көйләрем бар минем җырда бар. Мин Гулабай Галиев, Татарстан халык артисты башкара минем хәтта бер җырны Азат Магазинның сүзләренә. Мин утырсам, менә үземә максат куеп, әйдә утырып бер җыр языйм әле дисәм, мин аны яза алам. Ну, әле андый нием юк. Андый менә Тегез андый түгел. Менә ул ничектер ясалмабылар кебек. Ул җыр, менә мәсәлән, Сагынамда кайтам туган ягым дигән җыр, ул әллә каян килеп керде дә башка, башыннан аз гына тиклем шулай нетте килеп чыкты ул. Ана шулай булырга тиеш җыр. Тотып кына ноталарны җыеп кына набор ясау, ул ясалмарак. Ул андый җырлар булай да күп. Мин генә язасы калган инде аларны. Бары тик йөрәктән чыкса гына, күңелдән чыгып, тик кайдандыр космостан гына килсә генә, ана шунда мин әйтер идем, менә бу җыр минем җыр дип. Әлегә юк. Иҗат кешесенә һәрвакыт көч кирәк, һәрвакыт илһам кирәк. Ул илһамы да тәүлекнең төрле сәгатендә булырга мөмкин. Бармы сезнең менә тәүлекнең кайсы сәгате, кайчан сез чынлаптан инде идеялар килә сезнең күңелгә, уйлар, фикерләр килә инде яңа? Алай без инде күбрәк кичен эшләп өйрәнгән. Шуңа мин иртән уянам да илһамланып китеп нәрсәдер дип әйтә алмам. Но мин планнарны корам инде, иртән корам, баягы төн иртәгәгә дә корам планнарны. Икенче көнне ул планнарны үзгәртеп җибәрәсең инде. Кайчан илһам килә, ул көннең вакытыннан тормый миңа калса. Ниндидер Кешеләр гадәттә төнне алалар, көннән итәр, сезнеке башкача. Бер кызыклы ни бар. Мин телефоннан сөйләшкәндә, ул инде ГИБДД хезмәткәрләре ишетмәсен моны. Мин ни өчендер кеше белән телефонда рөлдә килеп барганда сөйләшергә яратам. Белмим ни өчен. Менә шулай барганда сөйләшкәндә ничектер барып җитә кебек ул, чын күңелдән килеп чыга кебек ул. Әллә хәрәкәттә, движениедә булган өченме? Кызык шундый ни, алай бит ярамый инде рөлдә барганда бөтенләй телефондан сөйләшергә ярамый. Менә мин Уфа урта, миллионный Уфа уртасына китеп барганда, ни өчендер кемнәргәдер якын кешеләргә шалтыратырга яратам. Рөстәм Губайдуллин әлегесе мизгелләре ашлай Айдар Галиев репертуарына чигән кызы җырын башкара. Бу шулай ук бик тәмле номерларның берсе бу тамашада. Афәрин Рөстәм, сиңа бик килешә бу җыр, бу образ. Һәм әлбәттә синең инде талантлы шибәр чигән кызларың. Хөрмәтле тамашачылар, үзегез күзәтеп китегез әле. Рөстәм Губайдуллин хәзер шушындый шибәр чигән кызлары белән йөри башлаган Айдар Галиевның концертында. Рөстәм, хәерле кичләр. Беренчедән котлыйбыз сине шушындый матур, уңышлы чыгышың белән. Рәхмәт, Роза, барыгызга да хәерле көнме, кичме, кайчан карыйсыз, шул ук вакытта хәерле булсын. Иң мөһиме хәерле булсын. Рөстәм, үзең сөйлисеңме? Сораулар бирәсе дә килә әлбәттә. Син бүгән чыгыштасың, син сәхнә артында да кайныйсың. Әле син сөртеп кенә әйтәбез дусларым. Айдар Гани улының ул концерт директоры да икән Рөстәм Губайдуллин. Чик сиңа гомумән эшләү монда. Хәзер сырда түгел инде. Эшләү Аллага шөкер эшлибез. Бу ел программасы бик уңышлы бара. Үзегез күреп торасыз. 5 көн концертлар үткәргәнек, тагын 2 дополнительный концерт шыгрым тулы заллар белән һәм әлбәттә шушы халык теләге буенча тагын бер көн күрергә
исәп барала берсе. Менә шушы концертларны оештыру мәсьәләләре, гомумән шушы команданы тоту сиңа шулай ук бит инде моның эше күп тияйм. Айдар Гани улы белән мөнәсәбәтләрне саклап калырга гомумән менә шушы ничек сиңа авырлыклары нәрсәдә? Авырлыклар булгайлыйдыр, но әйтәсе килә безнең быел шул хәтле яхшы команда тупланды. Барыбыз да бик яхшы мөнәсәбәттә, бер-беребезгә һәрвакыт ярдәм итәбез, һәрберебез һәрвакыт элемтәдә. Шуңа күрә шул яктан эшләү бик рәхәт. Һәм киләчәктә дә шулай эшләсәк ала берсә, әле бик күп үрләр яуларбыз дип ышанам. Матур шигән кызлары, хас, шын мәгънәсендә шигән кызлары бейбери микән дип уйланганым дуслар, җавапны таптым шикелле. Чөнки безнең Айдар Галимов төркемендәге скрипкада уйный торган кызыбыз Алина Огневая булды бит әлеме? Алина Огневаяның төркеме булып чыкты бу дуслар. Бар серләрне хәзер Алина үзе сезгә сөйләп китәчәк. Я являюсь руководителем цыганского ансамбля «Виа Венгерка». Вот наши девочки-красавицы сегодня. Мы выступаем на концерте у Айдара Ганевича с Рустемом Губайдулиным, а также у нас свой собственный номер сольный, «Каюне» называется. Это из кинофильма «Табор уходит в небо». Дуслар, әйтәм бит, бүген сертификат тапшыру Айдар Галимов концертында һәм һәрбер җырны җырлап, сезгә шушы җырның җылылыгын, энергетикасын һәм Айдар Галимовныкы икәнлеген аңлатып һәм җиткереп кенә сөйлисе килә. Афәрин Айдар абый. Алкышлар инде дәлилли ничек сезне һәм сезнең электән башкарган җырларыгызны тамашачылар нык ярата, нык сагынганнар. Хөрмәтле дуслар, сертификат тапшыру үзе өчен Айдар Галимовның концертында дәвам итә. Тамашачылар арасында без Айдар абыйның якташы, Башкортстанның атказанган артисты Вилдан Мизбаховны очраттык. Вилдан, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, Роза. Зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Менә чынлап да Аллага шөкер, бүген театрдан тыш үземнең спектаклем булмау сәбәпле шушы бүгенге матур концертка килеп эләктем һәм горурланам, шатланам. Якташым Айдар абыйның инде без җырларын тыңлап үстек. Бүгенге концертта менә ишетүем элекке җырлары, моңнар кайтсын авылга, шигән кызы, холмасы. Менә шул моңнар кайтсын авылга дигәннән 36 ел элек башкарганмын ди. Миңа анда ни бары 4 кенә яшь булган. Мин шушы җырларны җырлап, тыңлап үстем, моңланып дигәндәй. Аллага шөкер, бик матур концерт карыйбыз. Һәм инде Айдар абыйга менә шушы яшьтә булуына карамастан, яшьләр белән бер рәттән бирешмичә, шундый аңардан энергетика, көчле дулкын сибелеп тора. Тамашачы шул хәтле матур итеп карый. Һәм инде алдагы аларга иҗат юлында да бәхетле озын юллар дип әйтәсем килә инде. Йөрәкләр күп булганчы, мизгелгә булса да, төрләрен шушы концертта биргән энергиядан, көчне биргәннән соң ничек тулылана икән Айдар Гани улы? Әлегә белмим. Мин мәсәлән, менә 3 сәгатьлек концерттан соң мин бер-бердә ашый алмыйм, 1 сәгать, 2 сәгать бөтенләй. Вот шунысы ул әйбәт түгел инде. Но соңыннан әкренләп, ничек йокларга тырышырга кирәк инде. Йокы кирәктер. Йокы булмаса, тавышта урынына утыра алмыйм. Минем иртәгә менә Уфаның инде башлап җибәрергә кирәк, чакырдылар алар. Күмертауда булырга кирәк, бер дустының әнисен котларга барып кайтасы бар. Иртәгә дә көчне ничектер инде әлегедән нитә башларга кирәк. Восстанавливать, барлыкка китерә башларга кирәк. Аның өчен тынычлык кирәк. Индәшмичә торырга кирәк. Индәшмичә. Менә әле дә менә концерттан соң сразу минем менә фониатор һәрвакыт Җәлил Фаридович әйтә, Айдар бер после концерта полчаса молчите. Ну каян табасың ул полчасаны? Юк. Тегене белән күрешергә кирәк, моның белән хушлашырга кирәк. Кемгәдер интервью бирергә кирәк. Хезмәттәшләр белән ниндер планнарны барлап чыгарга кирәк. Килгән дуслар белән аралашырга кирәк. Шуңа күрә нишлисең? Менә шул
ничек восстанавливаться керек екенін әйтем, но ешқана алып барып шықмай, ансында әйтем. Бек йоқлап табылмай, дұрыс. Мына бұл хәтлі волнадан соң, бұл хәтлі мен көз қарап тұрғаннан соң, сондай эмоциялардан соң баш сүзде жоқ. Это эйфория, баш әйләнә сүзде жоқ. Но ол түннәйін де тоже метәшәгенде, әйләнәшәгенде. Hürmetli tamaşaçılar, Aydar Galimov türkümündəgi biючеләр, алар һәр вакытта да үзләренең осталыгы белән аерылып тордылар. Һәм инде ике биючесен мин үзем дә шәхсән үлеп яратам, талантларын, сәләтле булулар. Ул инде безнең Эльвира Романова, Ләйсән Рәхимова. Бу төркемнең мәйтәмсез кызлар хәзер ветераннары дигәнем шак үпкәләтә куязмадым быгаймы кызлар. Хәзер инде менә аларның да укучылары үсеп килә шикелле, шуңа күрә үзләреннән хәзер башында сорыйбыз. Хәерле кичләр беренчедән кызлар. Хәерле кич. Добрый вечер. Ничә ел эшлисез сез хәзер Ләйсән менә Эльвира белән бер елны сез урнаштыгызмы бу Айдар Галимов төркеменә? Я 28 лет работаю. Бер тумаган бала 28 яшьлек булган дигән сүз бит инде вайм. Эльвира, вы сколько работаете? Лет 20, наверное, уже. 8 елга гына, 8 ел. Һәм кызлар, сезнең инде әлбәттә профессионал, шундый яхшы биючеләр икәнегезне без инде һәрбер концертта күрәбез, әйме. Алай гына да түгел. Әлбәттә сезнең менә укучыларыгыз шулай ук сезнең белән бергә биеп йөриләр, әйме. Бу мәктәпне сез кашан булдырдыгыз? Шушы бию, бу бит Айдар Галимов студиясе каршысында оештырылган биючеләр мәктәбе дип аңлыйм, әйме? Дөрес. Да, правильно. Это танцевальная студия Салют Дэнс при театре студия Айдара Галимова. Вообще, как танцевальная студия Салют Дэнс, она была основана в 2006 году. Инициатором этого была Эльвира Романова. А до этого была детская хореографическая студия. Просто детки занимались, продолжения такого не было, как кружок был. А здесь уже как школа-студия, вот Эльвира пришла и вот привела за собой девочек маленьких, и вот оттуда вот у нас студия образовалась. У нас уже с 5-летнего возраста девочки танцуют. Полина чуть попозже пришла. Элина, Эвелина, они с 5-летнего возраста, вот, и до сих пор они с нами. Мы их выучили, обучили, и вот они с нами на большой сцене. Һәм алар шулай ук сездән калышмыйлар, шулай ук оста итеп бийләр, минем әйтәсем килә. Вы очень требовательные, наверное, преподаватели, да? Поэтому и они стали такими. Конечно, любой преподаватель должен быть требователен, чтобы был результат. И результат вы, наверное, сегодня видели. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Меңләгән татар халкы яшәгән барлык дөньяның яраткан җырчысы Айдар Галимовның концерты шундый рәхәт, җылы, матур дулкыннарда тәмамланды, дусларым. Әйе, өстәмә концертларга сезне көтеп калабыз 16 май. Рәхим итегез, чөнки бу концертны карап туеп булмый. Чөнки бу безнең яраткан үзебезнең Айдар Галимовның концерты була, дуслар.